Туп сарайында тантаналы мөхит хөкем сөрә бирегә бүген хезмәте белән айрыша зур казанышларга ирешкән якташларыбыз чакырыла. Рөстәм Миңнеханов аларның барсын да сәламләп, бәйрәм белән котлый һәм рәхмәт сүзләрен җиткерә. Сезнең уңышларыгыз барлык Татарстан халкы, айрыша яшьләр өчен бик әһәмиятле. Без сезнең белән горурланабыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, хезмәтегездә һәм иҗатыгызда уңышлар, иминлек һәм бәхет телим. Орденом мужества награжден. Иң беренче бүләк батырлык орденын Ютазының Киркәле авылыннан Атлас Гаязов ала. Ул Украинадагы хәрби операциядә катнашкан. 2 айдан кулы яраланып кайта. Андагы халыкка ярдәм итәсем килде. Үз теләгем белән бардым ди. Без Луганский народный республиканы освобождать деген 4 көн булдык окружениедә. Мирный жительләр безне күрү белән кочаклап җылый башладылар. Рәхмәт килгән өчен. Больше китмәгез, калдырмагыз безне дип. Рамил Фәрдиев янгында күрсәткән батырлыгы өчен медале белән бүләкләнде. Бу хезмәттә 12 ел. Шушы дәвер эчендә күпме кешене коткарган санап бармый, һәрберсе кадерле ди. Медаль янган өйдә аңын югалтып елган хатын-кызның гомерен саклап калган өчен бирелә. Рамилгә аны табу өчен йортка берничә тапкыр кергә туры килә. Табиблар килгәнче беренче ярдәмдә күрсәтә. Яңгыр сүндерүченең эше авыр, ул эш түгел, ул призвание дип әйтимме. Ул күңелдән килә торган әйбер. Бүләкләнүчеләр арасында табиблар күп, алар кабат ковид белән көрәш сафына баса. Эшләдек. Төндә булмады, көндә булмады инде. 42 ел эшлим, 43 ел. Әле эштән китәргә исәп юк. 3нче сыйныфтан көткән хәзер фермер бүген авыл хуҗалыгының ат казанган хезмәткәре булды. Мул уңышка сөйгәндә бу бүләк ям өстенә ям ди Владимир Лысов. Германиядә мин служить иттем. Кайтканда ноябрь аенда ауылга кергез, жеріне ауызга кабып карадым. Жевал, как жвачка. Почему-то ничек алай булды инде. Бұл просто родной татарский земляны жаратап бүнде эшләгән без сынарга рәнгән. 16 кеше Россия, 39 Татарстан бүләкләрен алды. Дуслык ордены, фидакар хезмәт өчен, Татарстан алдындагы казанышлар өчен орден медальләре. Финанс министры Радик Гайзатуллин бүген Татарстан алдындагы казанышлар өчен орденына лаек. Чексіз ғырурланам да, шатланам да, һәм инде бик жол узатам. Шуңа күрә улы рәхмәтемне президентыбызга әйтәсем килә, һәм инде үземнең коллективыма улы рәхмәтемне әйтеп, чөнки минем уйлым инде бу минем үземнең генә түгел, безнең коллективның эшләгән эшен бәяләү дип саныйм. Профессияны бик яратып башкарырга кирәк, инде эшләрне яратып башкарырга кирәк. Үзенең авырлыклары бар. Үзенә күрә җиңеп чыгарга кирәк. Безнең республикада җитәкчеләребез эшләгән кешене күрә беләләр. 20 ел була эшли башлаганыбызга, шушы социаль юнәлештә эшли башлаганыбызга. Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медале белән бүләкләнә. Мин бит инде бала чактан театрда, мин бит инде әтием театрда эшли. Мин эшләгән эшләремне бәялиләр икән, бәялиләр. Әлбәттә бик дулкынландыргыч күренеш. Бик сөендерә торган күренеш. Горурланам. Илсия Бәдретдинова Татарстанның ат казанган артисты исемен алды. Сәхнәгә чыгуына 20 ел. Гади авыл кызына бәләкәй вакытта әйткән булсалар, син кайчанда булса президент кулыннан бүләк алачаксың дип, исем алачаксың. Мин әлбәттә ышанмаган булыр идем. Татарстанда туым белән, Татарстанда яшәвем белән һәм татар телендә җырлавым белән мин горурланам. 55 кеше бүген Казан Кремленнән республиканың төрле районнарына таралышты. Алар Татарстанның бүгенге үсешенә алыштыргысыз өлеш кертүче тырышлар һәм талантлар. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.